Итак, дорогие радиослушатели Заинской ГРЭС, сегодня здесь настоящий творческий бомонд. Зейгресында Заинка радиосының туры эфиры бүгінгі эфир біздің заман іші яшьләр фестивалінде катнашкан станция хезмәткәрләре чыгышы белән башланды. ГРЭС яшьләре Татынэрго җыелма командасы составында беренче урынны алды. Алар радио эфиры аша башка бүлмәләрдә утыручы хезмәткәрләргә үзләренең хис кичерешләре белән ортаклашалар. Команда, объединенная Татынэрго, куда как раз и входит Заинская ГРЭС, заняла первое место. И, кстати, большой плюс, что именно ребята, работающие на Заинской ГРЭС, больше всех внесли наград в общую копилку. То есть у нас 3 первых призовых места, и это все именно коллектив Заинской ГРЭС. Исегезгә төшерәбез, Зейгресында Заинка радиосы елдан артык эшләп килә. Аның алып баручысы Сергей Козяков. Эфир аша биредә эшләүчеләр станция хезмәтенә кагылышлы социаль тормыш, мәдәният, спорт яңалыкларыннан хәбәрдар була. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.